Чираттагы котлау сәламен без Самара шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Наилә Фатих кызы Фатхуллина каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Әлфия, кияве Наил, оныгы Азамат, тормыш иптәше Геннадий котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез 65 ел элек Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында гаиләдә яраткан һәм бик кадерле булган беренче бала булып якты дөньяга аваз сала. Бик тиз олыгаеп, үзеннән соң туган тагын 5 бер туган кардәшләрен әти-әнисенә үстерешергә ярдәм итә. Туган якларыннан күптән инде шәһәр җиренә чыгып китсә дә, бер генә дә якыннарын, туган җирен онытмый. Хәленнән килгән кадәр барчасына да ярдәм итәргә ашыга. Оныгы Азаматы өчен җан атып, һәр вакыт аны иркәләргә теләк һәм вакыт табып, төрле бүләкләр ясарга да ашкына. Әнкәйнең уңган куллы булуына да сокланмаслык түгел. Тирә-юне аның һәр вакыт пөхтәлек, гөл чәчкәешендә. Бу галәмдә миллионлаган кешеләр арасында да мин үземне бәхетлеләрнең берсе дип саныйм. Чөнки миңа Аллага шөкер иң аңлаучан, иң назлы, әллә нинди сихри тылсымга ия, җылы күңелле ана бүләк ителгән күкләрдән. Йокысыз төннәрне күп күрергә туры килгәндер аңа. Ләкин барысында ул оныткан кебек яши. Мең рәхмәт сиңа, газизым. Бүген туган көнеңдә сиңа рәхмәт сүзләреннән башка озын, саулыклы гомер телим. Чөнки син янәшәмдә булсаң, мин дә бәхетле яшәрмен. Рәхмәт сиңа, әниебез, әбекәем, төн йокыларыңны йокламыйча, мине иркәләп үстерүеңә, олы тормышка басарга ярдәм итүеңә. Күзләреңдәге бәхет ышкыннарын саклап кал. Ходай сиңа озын гомер бирсен. Син безнең гаиләбезнең төп җылылык чыганагы. Һәр иртәң синең кояшлы булсын. Нык сәламәтлек һәм иминлек, хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Котлы булсын, әнкәй, туган көнең. Сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер, әни. Йөрәгеңдә күптер ярада. Киңәшчебез, терәгебез булып озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә килмәсен. Юбилееңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын йөрәктән, барыбыз да бергә җыелып. Хөрмәтле Наилә Фатиховна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын.